А ты, значит, на А. Джамбул. А при чем тут Джамбул? Потому что там тепло. Там мой дом, там моя мама. Менә ул җылы Джамбул шәһәре. Урамда февраль, ә биредә плюс 16 градус җылы. Шәһәрнең 2000-нән артык тарихы бар. Һәм биредә бик күп татарлар яши. Аларның да тарих битләрен без бүген барларбыз. Джамбул, ягъни бүгенге Тараз шәһәрендә 300 меңнән артык кеше яши. Галимнәр һәм археологлар фикеренчә, борынгы шәһәр безнең эрада 36-40 елларда төзелә. Византия чыганакларында Тараз 568 елны искә алына. Борынгы калада үзәк канализация, йортлар, мунчалар, китапханәләр, таш белән түшәлгән урамнар булган. Шәһәр Ефәк юлында торганга, биредә күп сәүдәгәрләр дә тормыш алып барган. Татарлар да байтак булган. Бүген калада 5500-дән артык милләттәшебез гомер итә. Татар бистәсе дә бар. Биредә элек-электән татарлар яшәгән. Һәм урам буйлап барганда да аларны еш очратып була. 53 елны бабайны җирләгәч монда килдек. Фрунзаңар ошамады. Ул монда килеп, монда үй сатып алдык. Шул үй белән торабыз хәзердә. Әтиләребез дә вафат булды инде. Әти безнең тигү белән шөгыльләнде. Шапаннар тегеп, нейләр тегеп, менә Гыйльмулла абый шитек текте. Ул соңрак килде Красноярскидан. Кәсепче сәүдәгәрләрдән кала татарлар арасында әлбәттә дин әһелләре байтак. Ислам дине аша ватандашларыбыз җирле халыкка гыйлем тараткан, укырга, язарга өйрәткән. Һәм барлык йомышны алар мәдрәсә, мәчетләрдә башкарган. Монда инде бурын, иң беренче монда мәдрәсә төзелгән. Мәдрәсәне инде әлбәттә бу Казакъстанга күбесенчә безнең дин сабакларында инде менә бу культураны да безнең татарлар китергән. Моны казак халкы үзләре дә отрицать итми, моны үзләре дә яхшы беләләр. Безгә очраган Нәкыя Хәмид кызы татар бистәсендә яши. Борынгы вакытта урам тулы татар иде ди ул. Бүген күпчелек милләттәшләребез тарихи ватанга күчеп киткәннәр. Нәкыя ханым үзе остаз бикә. Ул борынгы ата-бабаларыбыз мирасын саклап, Әүлия ата мәчетендә дини белем бирә. Нәкыя ханымның тормыш иптәше Ришат әфәнденең башка шөгыле. Ул менә инде 60 ел кошлар үрчетә. Күңелемә алар тынычлык китерә ди ул. Күгәрченнәр йортында үзе төзегән, биредә кошларга барлык шартлар тудырылган. 30лап күгәрчен асрый ул һәм һәрбер тукымның үз исеме һәм халкы бар. Бу порода павлин диләр моны. Менә кыйрыклары күтәрелгән. Моны действительно павлин бит. Надыр шыннарның тамырлары Россиядан сузыла. Бер вакытны аларда тарихи ватанга кайту мөмкинлеге туа. Советский Союз безнең таралганнан соң тарала башлагач, безнең әти-әниләребез, әти минем күптән мәрхүм булган, әнием, туганнарым барлыгы да безне чакырдылар. Кайтыгыз, күп кешеләр илгә кайталар, илдә бергә булырбыз, бергә торыйк дип безне чакырдылар инде. Бик өйдә алып биришгә ярдәм итәбез, сыер да алып бирәбез, сыер сезгә уже атап куйдык дип безне чакырдылар. Ну, без инде менә бабаем белән, Ришат белән икебез уйлашып, сөйләшеп тордык та, юк, безне монда шушындай хөрмәт итәләр. Без шушы хөрмәтне ташлап ничек китәбез? Ришат әфәнде белән Нәкыя ханымның 3 баласы бар. Бүген алар 7 онык, 1 оныкчык үстерә һәм аларның барысын да татар рухында тәрбиялиләр. Пусть живу я не в Казани, но люблю я свой народ. Я горжусь, что я татарка, кровью, что во мне течет. Пусть купаюсь я не в Волге, для меня роднее лек. Все равно люблю татар, я всех татар на всей земле. Таңсылу Насырова, татарлар, Тараз шәһәре, Казакъстан.